Тапшыруыбызда бүген матур котлау хатларын берләштереп, Иске Мастяк авылына видео язма юлларбыз. Иске Кулатка районының әлеге авылында гомер кичерүче Нугаевлар гаиләсен район күләмендә укытучылар династиясе буларак бик әйбәт беләләр. Ә менә гаилә башлыгы Марис Мясумулы Нугаев бүген 5 май көнне үзенең 80 яшьлек олы юбилеен каршы ала. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Расимя Абдуловна, уллары Марсель Марисович һәм Мариус Марисович, киленнәре Ирина Сергеевна, Лилия Анваровна, оныклары Артур, Анжелика, Рафис, Юлия, Алиева авылыннан кыдалары Иршат Исмаилович һәм Венера Зиятовна, карт кыдагылары һәм Атлаш авылыннан кыдагысы Венера Алимжановна кытлылар. 1940 елның 5 майында укытучылар династиясенең матур гаиләсендә тагын бер горур дәвамы булып безнең газиз кешебез туган. Әтиәниләре Мясум Рызван улы һәм Мәгмүрә Сөләйман кызы ул заманда нык белемле кешеләр булганнар. Шуңа күрә чит ил әдәбиятын яратып укыган шәхесләр үз балаларына да исемнәр Марис, Джемма, Луиза дигәннәрне сайлап алганнар. Әлеге гаиләдә бер артлы туган 6 баланың матур балачагын әше бөек ватан сугышы каралта. Якыныбыз гаиләдә иң өлкән сабый булганга, хуҗалыкта иң беренче ярдәмчегә әверелеп, бар авыр эшләрне башкарырга өйрәнә. Әмма да ләкин, алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, шушы кызу эш вакытында да ял иткән чакта ул нык китап укырга ярата. Шуңа да армиядан соң Казан педагогия институтына тарих, филология факультетына укырга керә. Соңыннан туган авылы, туган ягы Иске Кулатка районына кайта. Анда Яндука авылының 8 еллык мәктәбе директоры итеп билгеләнә. Шунда ук ул үзенең мәхәббәтен Расимя Абдул кызын очрата. Матур гаилә корып яши башлыйлар. Татулыкта бер артлы 2 уллары да дөнья күрә. Алла бирсә, декабрь айында бәхетле әтиәниебез 50 ел бергә гомер итүләрен алтын туйларында билгеләп үтәчәкләр. Әтиебез үзенең профессионаллыгын, җитәкченең оештыру сәләтен күрсәтә ала. Шуңа аны Иске Зеленая авылында партком итеп билгелиләр. Хәзер дә хезмәттәшләре, дуслары аны җылылык белән искә алалар. Аның таләпчәнлеге, дисциплина сөюенә карамастан, анарда нәзакәт, йомшаклык һәм игелек яшеренәләр диләр. Туган авылы һәр вакыт аның бик якын булып тоела. Чөнки биредә әти-әнисе, туганнары, дуслары яшәгән. Шуңа да инде аның авылга кайту теләге барын белеп, партком тарафыннан яңадан туган авылына күчерелә. Һәм аны мәктәптә директор итеп билгелиләр. Әтиебезнең гомуми эш стажы 53 ел. Намуслы, озын гомерле хезмәте дәүләт тарафыннан да игътибарсыз калмады билгеле. Ул хезмәт ветераны, Россия Федерациясенең мәгариф отличнигы. Ватан алдындагы хезмәтләре өчен 2нче дәрәҗәле ордены белән бүләкләнгән шәхес. Ләкин әтиебез, яраткан тормыш иптәшен, сөекле бабакаебыз, хөрмәтле кодабыз, бу дөньяда иң беренче урынга гомере буе эшен түгел, гаиләсен куйды. Чөнки яраткан һәм яратылган гаиләдә генә шундый олы биеклекләргә ирешеп була да торгандыр ул. Гаилә учагын саклаучы, сөекле әниебез белән алар гаҗәеп матур пар. Безгә, бала оныкларына алар үрнәк кызгылары. Алар бик сабыр, тыйнак, бер-берсенә карата бары хөрмәт белән генә карый торган җан ияләре. Безне улларын да әтиебез үз үрнәгендә чын ир-атлар буларак тәрбияләргә тырышты. Авылдашлары, гомумән райондашлары да аларны яратып, яхшы яктан гына телгә алып, хөрмәтләп яшиләр. Без бик шат һәм бәхетле кешеләр. Чөнки сезнең сыман әтиәниләр булу ул үзе бер олы язмыш бүләге. Газиз кешебез, бүген синең 80 яшьлек олы юбилеең.
Артыңа борылып карасаң, ни кадәрле озын гомер юлы узгансың. Анда әлбәттә бормалы чаклары да, сикәлтәләре дә күп булган. Ләкин үзең әйткәнчә син аны тузан бөртегедә кунып пычратмаста итеп узгансың. Матур җырда җырланган синең бу гомерләрең. Артыңнан тирән эз калып, онукчаларың да горурланып, синең хакта сөйләрлек хаклары бар. Яраткан кешебез, бүген юбилейың көнендә сиңа ихлас йөрәктән бары саулык телибез. Әлбәттә, саулык янәшәсенә гомер озынлыгы, озак кына, безгә һаман алтындай киңәшләреңне биреп, туры юлга бастырып, янәшәбездә шатлык, бәхет истәп яшә. Күр әле, оныкларың да сине никадәр яраталар. Алар бит барысы да сезгә охшарга теләп, сезнең үрнәктә үсәләр. Кайткан сайын, өзелеп, сезнең яныгызга чабалар. Бу бәхетебез озын еллар буена сузылсын иде. Бәхетле бул, саулыклы бул, юбилейың котлы булсын. 80 яшьлек гомер, олы бәхет. Шөкер Алла ди, татыдың. Бу гомерне матур бер җыр сыман сыкланырлык итеп башкардың. Күз сал әле, бала оныкларың, хатының да тора янәшә. Гомер күзләренә җиттең диеп, йөз сырлары бар эндәшә. Үкенерлек һич тә сәбәпләр юк. Синең сыман сирәк яшәүче, олы хәрефтән кеше булып, гомер юлларыннан үтүче. Теләгебез синең юбилейга шул ук кала газиз кешебез. Сәламәт һәм исән имин килеш, 100 яшендә сине күрик без. Бар балалар, оныкларың рәхмәт укый. Сыкланалар дуслар, туганнар. Синең сыман булсалар да кешеләр, алар миллионга бер туганнар. Хөрмәтле Марис Мясунович, без дә бар райондашларыбыз исеменнән әлеге теләкләргә кушылабыз. Якыннарыгызның матур теләкләрен алар сайлаган җыр дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз, юбилейегыз котлы булсын. Яш нурыдай балкыйызың, әткәйле булганыма тормышым, жылы кочагыңны тоеп яшимен, рәхмәтлемен меңләп сиңа язмышым. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Кирәк чагымда киңәш бирәсең, өндәшәсең миңа улым диеп. Яшә әле әткәй кайгы белми, тормыш юлларымда нурлар сибеп. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Тормышның иң гүзәлен сиңа килә барын бирәсен. Һәр чагыңда әткәй терәгеңне, ягымлы йөзеңне күреп яшисен. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда